Эфирде Әлмәт хәбәрләре тапшыру студияда Гүлназ Гизатуллина исәнмесез бүгенге чыгарылышта. Безнең көч татулыкта күп милләтле Әлмәттә Россия көнен җирбиюләр фидакарларны бүләкләү күңел ачу чаралары белән билгеләп уздылар. Хөнәр генә түгел, бу аларның күңел тәләбе, хөнәри бәйрәмнәре уңаеннан социаль хезмәткәрләр шушы көннәрдә котлаулар кабул итте. Бер юлы 3 спорт түрендә сыналдылар. Әлмәттә беренче тапкыр триатлон буенча ярышлар булып узды. Агымдагы атна бәйрәмнәргә һәм ял көннәренә аеруча бай булды. Кыска эш атнасы алдыннан илебез халкы Россия көнен билгеләп үтте. 12 июнь көнне Әлмәттә дә бәйрәм чаралары гөрләде. Күңел ачу һәм спорт уеннары, игезәкләр тамашасы һәм концерттан тыш бер төркем яшүсмер бу көнне төп документ паспортка да ия булды. Шәһәр паркындагы чаралар турында алдагы сюжет. Россия күп милләтле булуы белән тантыта. Бәйрәмгә килгән әлмәтлеләр тагын бер тапкыр моңа инана алды. Парк кунакларын бу көнне җирбиюләр, күңел ачу чаралары белән каршы алдылар. На протяжении сотен веков лет на нашей земле без күп милләтле илдә, республикада, районда яшибез. Гасырлар дәвамында бездә төрле милләт халкы һәм төрле дин вәкилләре татулыкта, иминлектә гомер кичерә. Нашей большой страны России. Бәйрәмнең рәсми өлешендә хөрмәт ихтирам беренче чиратта сугыш ветераннарына күрсәтелде. Район башлыгы Айрат Хайруллин аларга фидакар хезмәт өчен медальләрен тапшырды. Ә соңрак Россия көненең күркәм традициясе буенча 14 яшы тулган әлмәтләр тормышларындагы төп документ Россия гражданина паспортларына ия булды. Шәһәр паркында бәйрәм чаралары иртәдән кичкә кадәр дәвам итте. Районыбызның үзешчән коллективлары чыгышларын татар эстрадасы йолдызлары концерты алыштырды. Туган җиребезгә мәхәббәт белән сугарылган җирбиюләр Россия көнендә әлмәтләрне һәм шәһәр кунакларын кабаттан берләштерде. Хөнәр генә түгел, бу аларның күңел тәләбе. Социаль хезмәткәрләр шушы көннәрдә үзләренең хөнәри бәйрәмнәрен билгеләп узды. Өлкәннәргә һәм мохтаҗларга ярдәм итү игелек кылуны тормыш рәвеше итеп сайлаган олы йөрәкле әлмәтләрне шәһәр паркында зурладылар. Тантаналы чараны без дә күреп кайттык. Әлеге көнне һәркем иң якты бәйрәмнәрнең берсе дип атый. Ялгыз яшәүче өлкәннәр, инвалидлар, аз тәэмин ителүче гаиләләр һәм ата-ана назыннан мәхрүм калган балаларны үз канатлары астына алган социаль хезмәткәрләр иң югары мактау сүзләренә лаек. Һөнәри осталыгыгыз, әлеге катлаулы тармакта эшләүегез өчен рәхмәт. Үзегезгә һәм гаиләләрегезгә сәламәтлек, иминлек телим. Якыннарыгызны саклагыз һәм тормышның рәхәтен күреп яшәргә насыйп булсын. Бәйрәмдә фидакарларга дәүләт бүләкләре дә тапшырылды. Районның социаль яклау идарәсе начальнигы Кадрия Гиматтинова хезмәттәшләренә олы рәхмәтләрен җиткерде. Благодаря вам, уважаемые мои коллеги, в нашем сезнең тырыш хезмәтегез белән шәһәрдә һәм районда яшәүче ветераннар, инвалидлар, күп балалы һәм аз тәэмин ителүче гаиләләр һәрчак кайгыртулы. Аларның бер генә мөрәҗәгате дә җавапсыз калмый. Сезне хөрмәт итәләр, көтеп алалар. Вас всех уважают. Бүген районның социаль яклау өлкәсендә барлыгы 266 белгеч эшли. Алар тарафыннан 70 меңнән артык кешегә хезмәт күрсәтелә. Шуларның 900-дән артыгы өлкән яшьтәге һәм мөмкинлекләре чикләнгән әлмәтлеләр. Это работа, которая требует безнең хезмәт өлкәннәргә, инвалидларга зур игътибар, хөрмәт таләп итә. Шәфкатьле, түземле кешеләрне ярата белүчеләр хезмәте бу. Большое огромное любви, огромное сердце. Социаль хезмәт күрсәтүчеләргә төрле эш юнәлешләре хас. Берәүләр көн күрешүчеләрендә булыша, икенчеләр медицина ярдәме күрсәтә, кайберәүләр документлар рәсмиләштерә һәм түләүләр башкара. Әмма аларның барысында кайгыртучанлык, зур йөрәк, түземлелек берләштерә. Булачак ватан сакчылары үзләрен сынады, кыю булуларын дәлилләде. Әлмәттә район башлыгы кубогына батырлык сукмагы ярышлары булып узды. Геройлар узышы проекты буенча оештырылган чара 33 команданы үзенә җыйды. 9-нчы сыйныф укучылары, яш армияшеләр студентларга 11 сынау үтәргә туры килде. Мондый төр ярышлар шәһәрбездә 2-нче ел рәттән оештырыла, әмма быелгысы катнашучылар саны һәм күләме буенча да аерылып торды. Хәрби спорт уеннарында яшьләргә каршылыклар белән булдырылган 2 километр араны буйсындыру бурычы куелды. Батырлык сукмагы күркәм традицияга әверелде. 2-нче ел рәттән оештырабыз. Һәр ел саен этаплар санында арттырыла. Узган ел 7 этап иде, быел аларны 10га җиткердек. Киләсе елга мөгаен 20ләп булыр. Тигез софлар хәрбиләргә генә хас җитдилек, уеннар чын барлыктан әллә ни аерылмый. Район башлыгы Айрат Хайруллин да егетләргә яшьтәге хәрби күнекмәләрне булдырырга һәм туган илнең лаеклы саклаучылары булырга кирәклеккә күрсәтте.
Яшләр исә әзерлекле һәм физик яктан чыдам булуларын бу көнне үк испатлады. Каршылыклар аша йөгерү, шәнишкеле тимер чыбыклар астыннан шуышып үтү, автомат сүтеп җыю гына түгел, ярышта белемнәр дә сыналды. Хәер, өйрәнүләр вакытында авыр булса да, хәрби хезмәттә егетләргә җиңел булачак. Будущее мне предстоит. Киләчәктә миңа кораллы көчләрдә хезмәт итәргә туры килер. Әлеге уеннарны моның өчен яхшы хәзерлек дип саныйм. Ату һәм каршылыклар аша үтү аеруча да истә калды. 4 көн дәвамында узган хәрби җыеннарда әзерләнгәнгә күрә, бүгенге чараны авыр булды дип әйтмәс идем. Так как мы все подготовились. Хәрби спорт уеннары яшьләргә үз мөмкинлекләрен белү өчен дә бер форсат. Әлбәттә, командада эшли алу да шушындый чараларда күренә. 25-нче мәктәп һәм физкультура көллияты командалары бердәм булып чыкты. Алар җиңүчеләр булып таныла. Демек, күшмә кубокта быел аларга тапшырылды. 13-нче мәктәп белән политехникум 2-нче, 7-нче мәктәп белән медицина көллияте 3-нче урыннарны яулады. Келей белән Урман Келей һәм Агимс командалары җиңүгә омтылышлары өчен билгеләп үтелде. Укучылар җәйге ялларының беренче аенда ваклап бара. Дәресләрне онытып, күңел ачу гына түгел, яллар файдалы да узарга тиеш. Яшьләр бистәсе укучылары нәкъ шундый фикердә. Кишу авылында урнашкан 27-нче янгын коткару часты шушы көннәрдә кунаклар кабул итте. Укучыларның сәяхәте һәм хис кичерешләренә без дә шаһит булдык. Янгын частына гадәттә керү тыела, әммә бу юлы коткаручылар кагыйдәләргә бераз үзгәрешләр кертте. Яшьләр бистәсенең мәктәп яны лагерында ял итүче укучылар сәяхәт итеп кенә калмады, үзләре дә янгын сүндерүче роленә керде, техника белән танышты. Кыюлык һәм читезлек таләп итүче һөнәр ияләренең махсус әзерлек комплексында шөгыльләнүләре укучыларда хаҗәтләнү катышлыклануы уятты. Физик һәм рухи яктан нык булу өчен янгын сүндерүчеләргә һәрвакыт үз өсләрендә эшләү кирәк. Я видел, как янгын сөндерүчеләрнең каршылыклар аша чыгуларын күрдем. Бу бик катлаулы эш. Действительно очень сложная профессия. Чынлап та бик авыр һөнәр. Укучылар үзләре дә моңа инанды. Бүген без гади мисалда гына күрдек. Тормышта ул аеруча да катлаулы. А в жизни это намного сложнее. Янгын сөндерүчеләр кунаклар өчен викторинада уздырды. Очрашу ике як өчен дә файдалы, күңелле үтте. Что ты должен предпринять? Сразу спички те? Убрать. Нефтьчеләр башкаласы гадәти булмаган спорт чарасын кабул итте. Татнефть Әлмәт триатлоны ярышлары Әлмәттә беренче тапкыр уздырылды. Җитезлекне, чыдамлыкны, ихтияр көчен сынап кына калмады, ул Олимпия уеннары призерлары белән дә очраштырды. Көтелмәгән мизгелләр белән күңелле гаҗәпләндерде дә. Спортның үш төрен берләштергән әлеге чарада танылган спортчылар да, һәвәскәрләр дә теләп катнашты. 350 метр арага йөзү, велосипедларда 20 км җилдерү һәм 5 км йөгереп узу триатлон үзешенә алган әлеге дисциплиналарны 100-дән артык кеше үзендә сынады. Хәтта дуатлон буенча дөнья чемпионы Максим Кузнецов һәм чаңгы узышлары буенча Олимпия уеннарының көмеш призеры Максим Вылекжанин да чакырылды иде. Оларга район башлыгы Айрат Хайруллин да кушылды. Һава торышының тотрыксыз булуы ярыш дисциплинасына үз төзәтмәләрен дә кертте. Оештыручылар йөзү буенча араны кыскартырга карар кылды. Велосипедларда 20 км узганнан соң турнирга йөгерү нокта куйды. Җиңүче исеменә күпләр фаразлаганча Максим Кузнецов лаек булды. Удмуртияның танылган дуатлончысына әле дөньяда тиңнәр юк. Швейцарияда узган ярышларда ул 6 медаль яулады. Максим алга таба да триатлон буенча ярышларда катнашуын дәвам итәргә исәпли. Йөзү буенча да әзерлеккә ул узган ел ныклап тотынган. Планирую выступать на железной дистанции. Триатлонда тимер дистанцияда чыгыш ясарга җыенам. Шуңа да йөзүгә хәзер вакытны күп бүлем. Тагын бер танылган спортчы Максим Вылекжанин шәхси зачетта көмеш медальгә ия булды. Триатлон аның өчен яңалык түгел, спорт сезоннары арасында ул үзен формада тоту өчен әлеге ярышларда теләп катнаша. Я скажу, что вело это велоузыш белән йөгерү миңа якын, йөзүгенә минем өчен гадәти булмаган спорт төре санала. Тренировкаларым велосипед һәм йөгерү белән бәйле. Ярышлар тәмамланганнан соң чара җиңүчеләренә котлау белән дәвам итте. Хатын-кызлар һәм ир-егетләр арасында шәхси зачетта да командалар арасында да иңнәр ачыкланды. Тантаналы чара көтелмәгән күңелле мизгелләр белән дә хәтерләрдә калды. Биредә үк Әлмәтнең кыю егете сөйгән ярына кияүгә чыгарга тәкъдим ясады. Татнефть Әлмәт триатлоны, Тимерман триатлоны буенча ярышлар сериясына керә. Аның җиңүчеләре исә 4 августта билгеле булачак. Бүгенге менә шулар, түгел бер атнадан соң очрашырбыз. Исән-имин булыгыз.